Hamhagıd, bugün biz videonun üçüncü bölüşün töşürəbid ustalık dersinin tövde 6-sı, 7-si retler beyler altından biz qıtqası höylep öteminde oşu arkalar beylegen kıvuk işler qabatlanasak, tek arkalar hana kemrek bulayın deykeuga. Şulay etip biz bugün 6-sı retті başlayıbız. 6 bolustol bittim. Birev, ikev, üçev, dörtev, бишеw, altaw, yetew, егет, тугыз. Тугыз полустол бик бейлегенден biz инде иң тәүге юлдагы рәттәге һәммәк итеп воздушный петли бәйләйбез бисерләр менән. Тик без алдагы рәттәге аркаларда 15 бисер менән бәйләк, хәзер инде безнең икәүгә артыграк 17 була. Берәү, икәү, так, икәү, өчәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигез, тугыз, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Он жеті бисерді бәйлегенден алдағы рәттә кеүек тағыла тәңкенең астына килтереп, 2 столбик без накиды бәйләйбез. Шунда. Берәү, икәү, тағыла 17 бисер менән арка бәйләйбез һәм юлдың арагына тиклем шулай дәвам итәбез. Шулай итеп, мин бәйләп сыктым аркалардан. Бұл рәтте, 6-сы рәтте һәм һуңгы арканың уртаһына тиклем бәйләйбез бит инде. Һуңгы тәңкәнән һуң бәйләгәндән һуң арка бәйләй, бисерләр кушып бәйләгәндән һуң хәзер һуңгы аркала арттан 3 күз һанаган кебек, хәзер инде 9 күз һанайбыз. Башта 9-сынан утырткас, бунда тоже 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Һәм 9 түгел 10-сына утыртабыз без. Столбик без накиды утырттык. Һәм киләһе 9-сына тагыла столбик без накиды. Ягъни икәүһе бер күзгә түгел 10-сына утыртабыз. Һәм 9-сына утыртабыз. Шулай бәйләйбез. Шулай дип рәт тәмамлана. Киләһе рәтте бәйләгәндә без инде эште борабыз да. Бу бәйләгәнсә, нисек бәйләнек, шулай кабатлайбыз. Бисерләрне безгә карап тормаслык итеп үзебездән артка карай борабыз. Ягъни безгә карап торырга тиеш түгел. Так. Безгә карап торырга тиеш түгел, улар арт ягыннан торырга тиеш. Шулай итеп, хәзер без бисерләр менән бәйләйбез. Әлегелә баягы беренче аркала без тәңкәһез бәйләйбез. Бүтәһе 17 бисер утыртабыз. Үзебездән бурабыз. Берәү, икәү, өчәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигез, тугыз, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
15, 16 hem 17. Хәзер инде без тагыла. Шулай итеп, мин бұл рәтте адағына тиклем бәйләп сыктым. Һәм һуңгы арканы предыдущий рәттәге бер алдагы рәттең һуңгы аркаһын уртаһына без һуңгы петляларны утыртабыз инде. Баштагы һымак 9 полустолбик бәйләгән, шуның кебек арттан 9 полустолбик һанайбыз. 1 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Һәм 9-сыһына түгел, 10-сыһына без бер столбик без накида бәйләйбез. Бер столбик без накида һәм 9-сыһына бер столбик без накида. Бәйләнек тә ушулай итеп рәтте тамамланыр. Киләһе рәт инде безнең нисек буласак? Без юлды борабыз. Борабыз да алдагы рәттердә кебек эште кабатлайбыз. Тәүге һәм һуңгы аркалар тәңкәһез генә бәйләйбез бисерләр менән столбики без накида. Урталагы рәттердә без уртаһында тәңкәләр куеп барасакбыз. Шулай итеп, беренче аркала без бәйләйбез бисерләрдә. Тагыла бисерләр безгә карап торырга тиеш түгел. Борабыз бисерләрдә һәм беренче күздән бәйләйбез. Столбики без накида сбит. Шулай итеп, мин беренче арканы бәйләп сыктым тәңкәһез. Киләһе аркага күскәндә без тәңкә менән булган артында булган полустолбиктарны бәйләмәйбез. Сразу икенче аркага күсәбез. Һәм 17 күз булгас безнең столбик без накида с бисером бәйләйбез. Берәү, икәү, өчәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү һәм һигез. Һигез бисер бәйләгәндән һоң 9-нчы күзгә без инде тәңкәне куябыз. Тәңкә утыртабыз. Күзгә, тәңкәгә тыгабыз, һөрәп сыгарабыз петля һәм кушып бәйләйбез. Артабан инде безнең тагыла һигез күзе каласак аркала бисер менән бәйләп бетереп куябыз арканы. Берәү, икәү, өчәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигез. Киләһе аркага күсәбез. Һәм шулай итеп юлдың адагына тиклем бәйләйбез. Итегезгә төшерәм. Тәүге һәм һуңгы аркала урталарында тәңкәләр булмай. Урталагы аркаларда тәңкәләр була. Шулайрак килеп сыга башлай безнең селтәребез. Яйлап кына. Юлдың адагына тиклем шулай бәйләйбез. Шулай мин бәйләп барып сыктым. Безнең бұл рәттә беренче аркала булманы тәңкә 1, 2, 3, 4, 5. 5 аркала тәңкә булды. Бұл рәттә безнең 5 тәңкә кирәк булды димәк. Һәм һуңгы арканы без тәңкәһез бәйләп сыгабыз да иң адакта юлды ныгытып куябыз. Эргәһендәге күзгә бер столбик без накида бәйләйбез. Шуның менән
Биздин 6-сы 7-нче иретебиз тамамлана. Биздин ушулайраак ягабыз келип сыга башлай яйлап.